Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Явым төшемнәре булмаса да юлчылар шәһәр урамнарын кардан чистарта. Аларның эшләре ничек оештырылган, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Подвал ишеге ни өчен ачык торган 18-12 йортында яшәүчеләр үзләренең иминлеге өчен борчылып безнең кайнар элемтәгә мөрәҗәгать итте. Урынга Ләйсән Ханова чыкты. 80 яшьтә шугалактан кайтып керми, 65 ел буе бер үк тимер аякта шуган шәһәрдәшебез белән хәбәрчебез очрашты. Кышын юлчылар тәүлек буена эшләсә дә социаль челтәрләрдә аларның эшенә кагылышлы шелтәләр шактый. Шәһәрдәшләр кайбер урамнарда автомобиль юллары һәм тротуарлар чистартылмый дип зарлана. Юлчыларның эше ничек оештырылган, Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Явым төшем булмаса да юлчыларның эше тыгыз. Яңа ел каникулларында яуган карны чистартып өлгерергә кирәк. Быел кыш карлы булды диләр. Көн сайын йөк машиналары 350-400 рейс кар бушата. Спецтехники привлекается больше. Нам поступило в прошлом году, не в прошлом году, да, в прошлом уже году поступили добавочно и комбинированные дорожные машины новые, и фронтальные погрузчики. То есть парк добавляется, с каждым растет и растет, все больше и больше. Беренче чиратта карны төп проспектлардан, Ярчаллы, Тынычлык, Мәскәү һәм башка проспектлардан чистарталар. Аннары чират буенча башка юллар, җирле урамнарны график буенча чистарталар. Шуңа да кар күп яуган көннәрдә шәһәрдәшләрдән зарлар шактый килә. Махсус техника йөртүчеләр белдерүенчә, шәһәрдәшләр үзләре дә эшне тоткарлый. Граулева проспектында күп парковочный машиналар. Калдырып китәләр машиналарны, алышы, комачаулайнак. Дорожнарус та шулай күп, бик күп алар. М7 федераль трассасында игътибарсыз калдырмыйлар. Я шәһәрнеке битен тыстан алып нигә хәле? Сидоровка хәле. Лесосоха хәле стартап. Яннарсан шуныгы. Елабуга бизнес стартап. Урамнардан җыелган карны элеватор тавындагы карьерга һәм технический урамындагы махсус мәйданга бушаталар. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. 2019 елда КАМАЗ акционерлык җәмгыятенең пилотсыз машиналары беренче тапкыр Чаллы шәһәренең гомум файдаланудагы юлларына чыгачак. Хәрәкәт вакытында автомобиль кабиналарында профессиональ машина йөртүче сынаучылар утырачак дип хәбәр итә Ростех дәүләт корпорациясе матбугат хезмәте. Пилотсыз транспортның шулай ук ябык территорияләрдә йөрүчәге дә күздә тотыла. Ашыгыч һәм штаттан тыш хәл килеп чыккан очракта профессиональ шофер сынаучылар идарәне үз кулына алырга тиеш була. Исегезгә төшерәм, 2018 елның 1 декабрендә Мәскәүдә һәм Татарстанда гомуми файдаланудагы юлларда пилотсыз автомобильләрне эксплуатацияләү буенча эксперимент старт алды. Подвал ишеге ачык, эчтә беркемдә юк, кешеләр иминлеге турында беркемдә кайгыртмый. Шундый зар белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына яңа шәһәрнең 18-12 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, Римжилстрой идарә итү компаниясе һәм йортка хезмәт күрсәтүче 14-нче ЖУ үз эшләренә җавапсыз карый. Подвал ишеге көндез генә түгел, төнлә дә ачык торды дип зарлана шәһәрдәшләр. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Әлеге фотосурәтләрне 18-12 йортында яшәүчеләр шәршәмбе көнне төнге 10-нан соң төшергән. Аларда подвал ишегенең ябылмаган булуы ачык күренә. Светлана Горлева шушы йортта яши. Ишек ачык булуга ул көндез үк игътибар итә. Төнге 10-нан соң да подвалның ачык торуын күрә. Вход в подвал – это наша безопасность, безопасность жителей, которые живут в этом доме. Позвонила соседу, попросила, и мы вот пошли. Зашли, посмотрели. К счастью, чужих людей мы не обнаружили. Шунда ук Римжилстрой идарә итү компаниясының тәүлек әйләнәсе эшләүче диспетчерлык бүлегенә заявка бирәләр. Анда исә мөрәҗәгатьне 14-нче ЖУга юллауларын, тик белгечләрнең иртәнге 8-дән кичке 5-кә кадәр генә эшләүләрен әйтәләр. Как это так, целую ночь почти открытый подвал, когда любой может зайти, что угодно там отвертеть. Әмнә 14-нче ЖУда 18-12 йортында яшәүчеләрнең гаепләве белән килешмиләр. Директор урынбасары Наталья Литвиненко сүзләренә караганда, подвал ишеге бер кайчан да ачык калдырылмый. Сантехниклар ул көнне җылылык трубасын төзәтте, төнлә эш нәтиҗәсен кабат карарга барды дип аңлатты безгә хәлне. Когда сантехник у нас заходит в подвал, он же за собой снаружи дверь не закрывает, он проходит по подвалу туда-обратно, дверь остается открыта в это время. Он когда выходит, закрывает за собой дверь. Узган ел ахырында 18-нче комплекстагы 7 йорт, шул исәптән 18-12 адресы буенча яшәүчеләр дә Римжилстрой идарә итү компаниясеннән баш тартып, энтузиаст карамагына күчү турында карарга килгән иде. Шулай ук безгә әлеге йортларда яшәүче унлап кешенең моңа каршылык белдереп судка мөрәҗәгать итүләре дә билгеле булды. 18-12 йортында яшәүчеләрнең кайберләре подвал ишеге ачык булуны әлеге күчү вазгыяте белән дә бәйли. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Хезмәт хакын тоткарлаучы җитәкчеләрне җитди чаралар көтә. Татарстан премьер-министры Алексей Песошин әлеге вазгыятьне контрольгә алырга кушты. Бу хакта Татарстан Республикасы Хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының йомгаклау коллегиясендә әйтте. Белгечләр әйтүенчә, хәзерге вакытта Чаллыда хезмәт хакын түләү буенча бурычлар юк. 2007 елның гыйнварыннан халыкның хезмәт хакы һәм социаль якланганлыгы дәрәҗәсен күтәрү максатыннан ведомствоара комиссия эшли. Коллегия утырышында шулай халыкның тормыш дәрәҗәсен яхшырту буенча Татарстанның федераль пилот проектында катнашуы да билгеләп үтелде. Нам необходимо будет провести анализ причин и структуры бедности, выработать меры по сокращению численности граждан с доходами ниже уровня прожиточного минимума, подготовить предложения по совершенствованию региональной системы поддержки населения с учетом критериев адресности и нуждаемости. Беренче гыйнвардан ташламалы авиабилет алырга хокуклы булганнарның исемлеге артты. Студентлар, пенсионер һәм инвалидлардан тыш ташламалы билетны быелдан күпбалалы гаиләләргә дә алырга мөмкин. 2019 елда ерак көнчыгышы Симферополь, Калининградка очу һәм кире кайтуны субсидияләү хәзер ел әйләнәсе башкарылачак. 2018 елда әлеге ташлама яздан көзгә кадәр генә каралган иде. Бәяләргә килгәндә, Мәскәүдән Владивостокка кадәр авиабилет бәясе 25 мең тирәсе, ташлама белән ул 7400 генә була. Әмма Россия башкаласыннан Кырымга кадәр очышларга ташлама каралмаган. Тимер аякта шуар өчен яшь киртә түгел. Рәүдәт Гомәровка 80 яшь. Ул яшьтә булуга карамастан кыр җитү белән шугалакка ашыга. Тимер аякларын ул 65 ел элек сатып алган. Әле һаман да шулар белән йөри. Актив шәһәрдәшебез белән шугалакта Мәрьям Файрушина очрашты. Рәүдәт Гомәровка быел 80 яшь тулды. Шуңа да карамастан тимер аякта нык тора. Бу аның яшь яктан яраткан шөгыле. Бу тимер аякларны шәһәрдәшебез 65 ел элек беренче хезмәт хакына сатып алган. Шуннан бирле алмаштырганым юк ди спортчы. Конькида шуганда прямо bütün тәннәр җәелеп китә. Bütün коллар, аяклар эшли. Значит, йөрәк эшли даже. Карыйсың читкә и барасың, как yüzәсең кебек. Тимер аякны яхшы килеш саклауның кагыйдәләре гади ди Рәүдәт Гомәров. Бызга чыгар алдыннан лезвияларын кайрарга, сакларга куяр алдыннан вазелин сөртәргә. Улы яшьтәге шәһәрдәшебезгә шугалакта ял итүчеләр сокланып карый. Молодцы, дай бог им здоровья, пусть катаются. Нет, я никогда не катался, не стоял никогда на коньках. Это очень здорово, это очень здорово. Я сейчас с ним встретился, он катается, молодец. Тимер аякта йөрергә өйрәнергә ничә яшьтә дә соң түгел ди Рәүдәт Гомәров. Иң мөһиме теләк булсын. Мәрьям Файрушина, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Татарстанда иң яхшы яңа ел чыршысын сайлыйлар. Бәйгедә Чаллы шәһәре районнарында урнаштырылган чыршылар да катнаша. Оештыручылар мәйданда чыршыны һәм яңа ел бизәлешен 5 баллы система буенча бәяләргә тәкъдим итә. Моның өчен Татарстан Республикасының муниципаль берәмлекләр сайтына кирергә кирәк. Тавыш бирү 5 гыйнварга кадәр дәвам итә. 1 февральдә нәтиҗәләр билгеле булачак. Чаллыда кыяга менү буенча шәһәр беренчелеге узачак. 16 гыйнварда көндезге сагат 3-тә ГЭС бистәсендә урнашкан Камсна бинасында шәһәр мәгариф учреждениеләренең яшь армия командалары арасында кыяга үрмәләү буенча шәһәр беренчелеге узачак. Ярыш ватаны саклаучылар көненә багышлана. Спорт чарасында катнашу өчен шәһәрнең 12-15 яшьлек 63 уку йортыннан егетләрдән һәм кызлардан торган катнаш командалар чакырыла. Бер команда составына 2 катнашучы керә. Гариза 14 гыйнварга кадәр кабул ителә. Белешмәләр өчен телефоны 8 917 279 11 82. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В Эссен весь январь режем цены. Скумбрия неразделанная свежемороженая 99,90. Акция действует с 8 по 14 января в гипермаркетах Эссен. 12-13 января в ТЦ «Арзан» обувная фабрика город Киров принимает обувь в ремонт.